Сәлем. Дуслар, біз бүгін ойнарға булдык. Әйе, хәзер мен сиңа җырлар тыңлатам. Син аны 1-3 секундта танырга тиеш. Киттек. Гүзәл Уразова. Биек тауан менен бер җырладым. Әйе, дөрес. Нигә болай ашкынасын йөрәк? Булмадымы? Сандугач турында. О, Дирейме? так, сандугач. Сандугачлар капкада. Әйе. Илмира Хамматова. Кавыштыр мәхәббәт. Савыр була, точно. Юк, хәзер беләм мин аны. Белмисең. Беләм. Эх, йөрәгем әрнүләрсез. Yüzüm koyarsın mıken? İlnaz Nizeli. Әйе, дөрес. Yes. Шушы җырда кайгы сагышларым, или шатлыкларым Әлфине. Әлфинә, һәммә сиңа багышладым. Дөрес. 5-тән 5. Син әзерме? Мин әзер. Ходаем 5 сабак. Ал яраннар кебек алсыланым. Бәгыр кәм сине күрмешә. Әкем башкара. Әкем башкара салават түгелме? Әйе. Раяз Фасых. Әйе. Танымадым инде яра. Раяз Фасыхов, тукта. Йолдызлы кичәләре. Так. Ага. Гөлнара Тимерҗанова. Дөрес. Исемен әйтә алмыйм. Йолдызлар яңгыры. Яңгыры. Ришат Алия Тухватуллина. Үпкәләмә. Тагын авыр. Менә алдагы дуэттан хатын-кыз. Алия. Әйе. Алия Тухватуллина. Мин аны тыңламыйм, значит, мин җырны точно белмим. Әйе, бу яңа җыр. Әйтимме? Әйт. Күңел сагынды. Күңел калмаган сине сагынды. Булды алайса минем 2, синең 5 булды. Бал син җиңдең. Ярар, бүген Гөлүсә көне инде. Әйе. Шуның белән шул тагын шундый рубрика төшерәбез әле. Әйе, язучылардан сорыйга әле кирәкме икән, кызыкмы икән? Әйе, сезгә ошаса, сез комментарийлар калдырыгыз. Саулашабыз. Пока-пока.